Кешеләргә бәхет өчен бик күп кирәк. Бүтән дөнья, җирләр, сулар һәм күк кирәк. Ә кемгәдер бәхет бит ул телемикмәк. Кай вакытта бәхет өчен бик аз кирәк. Барда бар күк, тик нигәдер ярсу йөрәк. Бу йөрәккә бәхет өчен бер син кирәк. Сөям диеп, йөрәгемә кердең. Ничек таптың шуның ачкычын? Тын күл иде бит ул. Тик күрәсең һәрбер күлнең була аккышы. Син дә аккыш кебек язда килдең, күңелемнең эретеп бузларын. Ярсып ярларыннан чыкты йөрәк, тик оныткан алда көз барын. Инде китә аккыш. Сагышлардан тын күлемне бузлар каплады. Минем күңел дөньяларны айкап, эзләп, сине тапмады. Ә шулай да сине көтә әле. Ул бит белә сине табасын. Күл дә белә, язлар белән бергә аккышының кире кайтасын. Хәерле кич, кадерле шигъри җанлы тамашачыларыбыз. Кайнар алкышлар белән каршы алыгыз. Бүгенге көннең сәбәпчесе, язучы, фән докторы, профессор, шагыйрь, юбиляр Рифат Җамалетдин улы Корбанов. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты хузурындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Әхмәтов Марат Готов улыннан. Хурламагыз, мин бахыр түгел. Көнләшмәгез, мин бөркет түгел. Өркетмәгез, мин кертлек түгел. Юатмагыз, мин юаш түгел. Елатмагыз, күңел таш түгел. Сөйләнмәгез, ул кеше түгел. Яратсагыз, мин кеше күңел. Кадерле тамашачылар, каләмдәшләр, якташлар, дуслар, туганнар, бик зур рәхмәт сезгә бүген мине яратып, хөрмәт итеп, минем бәйрәмемә килгән өчен. Бәхетле булыгыз. Ни өчен соң бу шушы кыен вакытларда зурдан кубып юбилей үткәрәләр? Күрәсең, адәм баласына бу тормышны куганда бер тукталып, борылып карыйсы киләдер. Бу шуның өчен бер сәбәп кенә. Нәрсә эшләнгән, нәрсә эшләнмәгән. Якыннар, дуслар, исәнме, юкмы? Инде монда нотык укып тормыйм. Сез бер шигырь бәйрәменә, шагыйрь бәйрәменә килгәнсез. Шул тормыш турында бер шигырь. Малай чакта бик үсәсе килә. Көннәр кыска, еллар озыннар. Миннән алда үсеп ат булдылар. Миннән соңрак туган кылыннар. Ә мин һаман малай килеш әле. Вакыт шуша гүя ташбака. Бу җиткәчме, әллә акыл кергәч, ул адымын кисәк ишайта. Тик мин хәзер ашыкмыйм инде, эзлимендер тормыш тоткасын. Хәзер инде вакыт әй ашыга, чабуыннан килә тотасын. Тотып булмый, ул йөгерә башлый. Аннары тоям чыкканын, соңгы мизгелемдә күреп калам гомеремне, галәм ишкынын. Юбилей булгач, күрәсең котлаулар да булыр инде. Билгеле, иң беренче котлау сүзен мин үземнең җитәкчемә, язучылар берлеге рәисе, Татарстанның халык шагыйре
халық шағир, шағиры, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Рқайыл Зайдуллаға бересім келе. Рқайыл. Hayırlı kış, hürmetli kan kardeşler, dostlar, kalemdeşler, konaklar, Rifat Cemal turunda cehilip silerge bulur idi, andığı mümkünlük var. Lakin onun özünün şiirleri bir kıska, 1 yıllıklar, 2 yıllıklar, 5 yıllıklar, 4 yıllıklar. Ol bu cehetten dertment, hem Ravi Feyzullin, mektep kişisi. Şuna göre şunu kıska etip, usta etip, aytken şahir altında ben indi bir cehilip etip silettirmeyim. Mina'nın kitabına kiriş makalesi de yazgan edim. Şuna göre benim elbette anın turunda siler sözlerim küp, anın turunda ana tügül, anın icatı turunda bir gerekte. Şahirini bilirge tilesem, ayteler bit, anın tuğan ağırına varıp karagadı, gerek deyim. Min de Mircem ağırında buldum, anın 60 yaşlık yübileydi, 10 yıllık. O kişkinegin ağıl, Allah mene Rifat Cemal bilen anın ağılı neşittir birbirine tenger kilip tasın. Lakin şu kişkinegin ağıldan bir Sovyetler Soyuzu geroyu, 2 sosyalistik hizmet geroyu çıkan, hem inmekime benim için bir ibretli buldu. Kallımada en birinci altın tapkan Şafigullin, Barış Şafigullin, şu ağıldan eken. O kişi turunda avantür romanı yazıp bulan. Bu cehetten de men Rifat Cemal'ını mine şu kişi bilen çalıştırıp, anın yazmışı şunday ibretli buluğuna gaceplenmedim. Çünkü Rifat abi yüzü yazganca, o kımbırtıklarından altın izindi şiir yazılı turunda. Şuna göre sözümni tegellep min ana medal tapşırmakçı bulan. Bu bizim Abdullah Tukay medali, ana bizim Moskov'daki vekaletli vekillik çıkargan. Siz bilesiniz indi ılıgaya medalge kişi bir taraflı başladı. Elbette bizim Tataristan Respublikası Yazıcılar Birliği'nin kutlu katı. Hazır indi tağında yukarırak bülekni ilan ettiği için min Tataristan Medeniyet Ministrinin orunbasarı Damir Nutfullin'i sahneye çağırırım. Hayırlı kiş, muhterem cemaat, hayırlı kiş, hürmetli jubilerimiz Rifat Cemaletdinoğlu, men sizni Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministri Ayupova Irada Hafizjan qizi ham shaxsan o'zimning ismimdan ulug' bayramingiz bilan ixlos ko'ngildan tabrik etaman. Rifat abi, siz edebiyatga o'rov yo'llar o'tib, turmush tajribasini to'plab, fanda zo'r o'ngishlarga erishgan shoir bo'lib keldingiz. Turmush tajribasi, dunyoga o'zingizchalikli falsafiy qarashingiz she'riyatingizda da oshib ko'rinadi.
Siz edebiyatga şağıştırmaşa son kilgensiz de bulsa, şiir ul sizning ko'ngilda g'imir bo'yi yashaganligi bahassiz. Bu bir tabiiy. Siz bit Tatar edebiyatına, Tatar medeniyetine, Tatar fenine bir ko'p şahıslar bergen arşa toprağından, merceniler hem Toqay-yağından. Ko'rinlikli yaqtaşlarınızın tradisiyalarini devam etəsiz. Fende, edebiyette yukarı kazanışlarga eriştiniz. Veterinariya fenleri doktoru, professor, Tatarstan Respublikasının at kazangan fen işliklisi, Hadi Taktaş premiyası laureatı, hem Rkayla beytkençe, ilan eteyim çünkü 2021 yılının dekabrında Tatarstan Respublikasının prezidenti ukazı negizinde siz Tatarstan Respublikası at kazangan sanat işliklisine degan layıklı, maqtavlı isimge layık buldunuz. Uzaqlamay bu bo'lak Respublikaның yetakchilari tarafından sizga topshirilacak hem siz o'zingiz yozganingizcha bo'lganlarning ishi ulashu, bo'lmaganlarning hissi kunlashu. Shin ko'ngildan sizga Alloh taboda butun niyatlagan ishlaringizni turmushga oshirishga yazsin. Sizga yashaw dardi, ijod dardi, g'umr, baxtli g'umr tilayman. Rahmat. Rifat abi, sen sağ ol, birge yaşarız, işlergeyiz. Bu юбилейларның ikinci faktoru. Dostlar barlığı. Bizning еш qına biz indi men Yazıcılar Birliğinde үлү күңү içinde cevap berem. Şol çıraqlarda çırашабыз. Lekin isen çaqta çırашасы kile. Şuna göre mına mında en yakınlar, meni hürmet etkenler otura. Kaybireler şunlap da uzoq vaqtlar do'st bo'lib yursalarda qo'y vaqt. Bugun endi qoyadir o'qirga, ishlarga, konsertga borasin kelmasa bir sabab Covid. O sebeplarni men hayron eshitdim. Siz bir narsadan qo'rqmasa munda o'tirasiz. Shunga ko'ra menim bu dunyo qiziq ekan. Sen do'st deb yurgan kishi seni do'st deyam ekan degan yo'llarim da var. Qo'y vaqt yolg'ishasың da. Siz rahmat zo'rladingiz kelib boshqa kelmaganlar o'lshi toshqa. Shunga ko'ra bunda men eng birinchi so'zni artistlar arasından benim yakın sınalgan dostum Mirsayit Sungatullinga beresim kile. Men anga bağışlangan şiirim var. Kuru kişi diler beni, belki kimgedir seyir, şadlıkta da, sağışta da tınlayım seni Mirsayit. Sen bilen çıkıp gitem, elkilerge, baltaşka, sen jırlar benim canımda, kişiliğe kaytkaş da, seni yaratıp tınlauшы, men gine tugilminle, senin onlar her vakitte, halkımız köngülünde, seni bile barşası da, Kazanda, Akbure'de, ömrün boyu seni ornun, olsun sahne türünde, senin kibik jirşe bulu, halkım için zor bakıp, senin kibik dostum bulu, benim için zor bakıp, Rossiyanın kazangan Tatarstan'ın halk artisti Mirsayit Sungatulin.
милләт турында уйламаган шагыйрь, язучы була алмый. Чөнки милләт булмаса, язучы үзе дә булмый. Шуңа күрә бу турыда язмаган, милләт турында язмаган шагыйрь юк. Мин дә үзем бер 25 елла белек милли күтәрелеш вакытында Тукай бәйрәмендә бары милләт турында гына шигырьләр сөйләгәннән башка бер нәрсә. Әни турында да, мәхәббәт турында да, бары милләт турында. Шуннан кайтып язган шигырем. Язгы җилләр җанны тибрәтәләр, мәйданнарда ярсый шагыйрьләр, барда өзгәләнә милләт диеп, тик нигәдер дәшми шагыйрьләр, нигә дәшми, әйтер сүзе юкмы? Күзләрендә күпме сагыш бар, буразналы куллар, бу куллардан үткән икән күпме арышлар. Нигә дәшми, чөнки җырлаучылар сулга кайырдылар кичәсен, бүген кайралар уңга, шуңа ышана алмый инде нишләсен. Мин дә дәшмим әле, бер уй борчый, сөйләүчеләр бүген җитәрлек, көзге җилләр иссә булыр микән, көрәшчеләр Себер китәрлек. Җавабын беләсез, ләкин бүгенге көндә дә безнең милләтебез өчен, телебез өчен көрәшә торган оешмалар бар. Шуларның иң алдынгысы ул безнең бөтен дөнья татар конгрессы. Бүгенге гаять авыр шартларда алар безнең милләтебез, телебез өчен зур көрәш алып баралар. Шуңа монда сәхнәгә мин, безнең кунагыбыз, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары, минем дустым Илгиз Хариковны чакырырга телим. Әлбәттә, Рифат абый, бүген сезнең бәйрәм бик матур һәм бик дөрес сүзләр сезнең турыда яңгырады. Һәм мин үзем сезне шәхсән белмәсәм, мин шикләнеп. Әмма бу сүзләр хаклы һәм урынлы. Беренчедән минем әйтәсе килә сезгә кайнар сәлам сүзләре бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакир Данис Фәнис улыннан, шәхсән үземнән һәм әлбәттә барлык татар дөньясыннан сезгә кайнар сәлам. Мин бер мәсьәлә өчен генә үкенәм. Ни өчен мин Рифат абый белән бик соң таныштым икән? Без аның белән татар шигърияте көннәре дигән искиткеч чара вакытында таныштык һәм шуннан безнең дуслыгыбыз бик ныгайып китте. Һәм инде менә 70 яшьлек юбилей дип әйтәбез. Мин күпкә кечерәк, әмма мин ул яшь аермасын сизмим. Һәм аның берничә ачык дәлиле бар, чөнки аның берсе ул Рифат абыйның замана белән бергә атлавы. Ул аның беренче чиратта әйтәсе килә, ул социаль челтәр дөньясында шундый көчле иттереп адым ясаулар белән. Менә иманым камил, иртәнем минем башланып китә, иртәнге чәй кахвәдән, һәм инде Рифат абыйның төнне пост итеп куелган шигырьләреннән һәм үзенең бакчасындагы чәчәкләреннән. Мин һәр вакыт кызганмыйча аңа лайк куям, әгәр дә мөмкин булса, мин лайкны икләтә күпләп куяр идем. Һәм инде филолог буларак аерым әйтәсе килә, Рифат абыйның поэзиясе бик үтемле. Бер кайлап әйтеп китте, 1 елдан торган, 2 елдан, 3-4 елдан торган шигырьләре һәм анда нинди тирән мәгънә. Мин аның җыентыгын кулга алу белән аны 1 сәгатьтә укып чыгып, шундук шалтыраттым Рифат абыйга. Рифат абый, мин укып чыктым һәм искиткеч поэзиягыз белән сокланам, минем өчен бу зур ачыш дидем. Һәм әйтәсе килә, бүгенге көндә шигърият мәйданында Рифат абыйның кабатланмас үзенең стиле бар. Һәм ул стиленең аның үзенең доминантлары бар. Бүгенге көндә миңа калса, бу өлкәдә әле бик кызыклы фәнни тикшеренүләр булырга тиеш дип
уйлыйм. Һәм бәлки мин дә буңа ниндидер бер өлеш керттермен дип уйлыйм. Һәм инде әлбәттә юбилей булгач бүләкләр булырга тиеш. Һәм инде менә тагын Рәкәй мине исатып китерәм. Ул медальгә мохтаҗ булу турында әйтте. Һәм инде әлбәттә татар дөньясының иң зур бүләге аның бөтен дөнья татар конгрессының медале белән сезне бүләклисем килә. Сезнең алкышлар. Һәм истәлекле бүләк ул бөтен дөнья татар конгрессының кул сәгате. Хөрмәтем сезгә зур. Бу алкышлар сезгә. Брежнев хәленә төшәм була инде. Мин инде соңгы шөгылем минем. Мин күп һөнәрләргә өйрәндем. Соңгы шөгылем мин шигырь укырга өйрәнәм. У шигырьләрне. Менә Рәкәйгә кайвакыт элек әйтәдер мин, укалы минем шигырьне, шуны тыңлыйсы килә дип. Чөнки үзем укый алмыйм. Хәзер бераз өйрәндем уга инде. Ләкин монда мин сезнең алга шигырь укуның корифеен, Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗановны чакырасым килә. Шагыйрь җаны. Бу дөньяда юктыр шагыйрь булмаганнар. Күңелләре мөлдерәмә тулмаганнар. Бик күпләрнең җаны ташып түгелгәндер. Ак ягазга тамчы-тамчы сибелгәндер. Бик күпләргә илһам килә бер минутка. Бары шагыйрь җаны яна мәңге утта. Ең бірінші байрақшылар ауа. Исән қала артта шуышқан. Шуышқаннар білән күбрәк шыға әрбір халық, әрбір суғыштан. Батырларның қайсын ядірә алған, қайсын алған қара хиянат. Шуышқаннар күп шақ исән қалған. Алар үшін юктыр қиямет. Яшьләй һәлак булган күпме батыр, калмый кайчак хәтта нәселе. Шуышканнан шуышучы туа. Бу хаклыкта күптән билгеле. Маймыл кеше булган туры баскач. Бер уй борчый җанга ишелеп, Сирәлүчеләргә әверелеп, калыр микән соң кешелек. Татарларның таркаулыгына борчылып язылган кыска шигырьләр. Берсе Болгар, берсе Кыпчак, берсе Алтын Урдадан. Әллә инде татар дигән милләт һичтә булмаган. Берсе мишәр, берсе типтәр, кайсылары керәшен. Әй татарым, син кайдасың? Төшләремә керәсең, төшләремә керәсең. Туган якка, сабан туйга сагынып кайта татарлар. Туган җирләр һәр кемне дә үзенә бит тарталар. Алар белән балалары, оныклары да кайта.
тик аларның туган җире бөтенләй башка якта. Җитте заман, кайберәүләр күкрәк суга, я татарин, кайчан өйрәнер әйтергә, татар мин дип, татар мин. Ник әлемдә татар юк дип угаlanma син дустым. Чөнки татар җитәкләгән шул галәм институтын айрылганны аю ашар, шундый мәкаль татарда. Аю кирәкми татарга, берсен берсе ашарга. Иелгән башны кылыч кисми, юктыр монда хата. Иелгән башны кылыч кисми, бары чаба балта. Әй татарым, күпме яшәп була, бер-береңне хурлап. Кайчан татар яши башлар, берсен берсе зурлап. Туган ярын яратмаган, аны турында җырламаган шагыйрь юктыр. Мин үзем дә, чөнки безне туган як шагыйрь иткән. Менә кайсы шагыйрьдән сорама, мин шунда туганга, шунда үскәнгә шагыйрь булдым мин. Инде Арча районында туып үсеп, шагыйрь булмау бөтенләй мөмкин түгел. Әйтергә кирәк, минем әнием яңа я башныкы. Сез кырлайга төшкәндә сулга борылабыз, уңга борылсаң анда терәлеп тора яңа я баш. Мин ел сайын анда кунакка барадыр идем. Һәм шул Тукай Апош уйнап үскән буыннарда мин дә уйнап үстем. Шуннандыр күрәсең минем шагыйрьлектә. Шул вакытта Сания Ахмеджанова, безнең якташыбыз, бик дөрес әйткән. Арчада шагыйрь булу кыен. Чөнки анда шагыйрьләр күп, Тукай, башкалар. Һәм бу фонда шагыйрь булу бик кыен. Мин үзем Мары иле кырыенда ук урнашкан бер кичкенә генә татар авылында туып үстем. Безнең авыл әллә ни зур түгел. Урамы да аның 3 кенә. Әмма халкы да аз, әмма геройны бергән авыл булмый кичкенә. Булса була бары төш кенә. Янда юганың урманы да, күлләре юк, акмый зур юлга. Ник сагынам икән шул авылны? Иде чакта, эштә һәм юлда. Авылымның тузагына хәтле, якын миңа элек-электән. Сагыну хисе улгайган сайын артагына бара нилектән. Бу сорауга җавап бирә алмас, хәтта 90 яшьлек бабай да. Авылыма кайтсам, әйләнәм мин, ялан тәпиләр малайга. Кырларымнан үтәм сине, камылларын хәтта иркәли. Унуталмам авылым, унуталмам. Сызылып аткан хәртам иртәңне, унуталмам сихри кичләреңне, сарар кошларымның моңнарын. Кайда гына булсам да мин авылым, сине уйлап, сагынып җырлармын. Таба алмадым синнән матур урын. Күп эзләсәм дә мирҗәмем, көчләр бирәсең син һәр балаңга. И мирҗәмем минем, җирьяме. Инде монда кайлайтып китте. Шушы кичкенә генә авылдан 3 герой. Каламада алтын тапкан Барыш Шәфигуллин чыкканнар. Әле аны дәвам итеп булыр иде. Мин бер һаман вакыт таба алмыйм. Хәтта Советлар Союзында да халык саны иң күп герой чыккан авыл безнекедер. Анда 500 кеше булган, шуннан 3 герой чыккан. Минем балачакны исәпләмәгәндә бер кайчанда кулыма кагаз, каләм алып шигырь язарга утырганым булмады. Күңелемә килгәнне теркәп кенә куеп бардым. Шулай инде менә бөтен гомер хобби булды. Яшәдем уйнап кына, хәзер күрәм һәммәшен эшләнгән уйлап кына.
Инде авылдашлар, менә күрше авылларның бөтенесенең дә җыры бар, безнең авылның гына җыры бар, юк. Бу инде мин аңлавымча, син дә шагыйрь булып йөрисең инде дип әйтүләре булгандыр инде. Шуннан шигырь язарга туры килде, авыл турында җыр язарга туры килде. Аңа Рәсимә Яматуллина көй язды һәм аны үзе башкарады артисының алды. Рәхим итте Рәсимә. Рәсимә Яматуллина һәм Нәҗернең матур сүзләренең авторы Рифат абый, якташыбыз Рифат Җамал. Бик зур рәхмәт Рифат абый, шушындый матур шигырегезгә булганыгыз өчен, шушындый уртак җырларыбыз әле тусын дигән ихлас теләктә калам. Бүгенге матур кичәгез 18 яшьлек юбилейгыз белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Җырны шигырь хатыннар җырласа, күңел тагын да түгәрәкләр бит. Менә мине монда бүген шагыйрь буларак зурлыйлар. Ләкин мин бөтен аңлы гомеремне
авыл хуҗалыгына бирдем. Авыл хуҗалыгы өчен белгечләр хәзерләргә бирдем. Һәм моны онытмыйлар икән. Мин инде бүген язучылар берлегендә эшләсәм дә, шагыйрь булсам да, шуңа күрә монда мин авыл хуҗалыгы министрының урынбасары Ленар Наилевич Гариповны күреп бик мәмнүн булдым. Сезгә сүз. Шулай дип әйтәм инде, потому что мин үзем алай дип әйтә дә алмаска могу. Ну, шулай дип әйтәм, якын итеп әйтәм инде, потому что мин аның укучысы, шуңа күрә бик горурланам бәйгеге секелдә Рифат абый менә сезнең шушындай дәрәҗәгә ирешкәнгә, шундый зал, матур белән күп кеше җыелган, сезнең барлык булган эшләгән эшләрегезнең нәтиҗәсен шушы залда итеп залы. Менә шушы залда утырып сезгә карап, на самом деле горурланып утырам мин бәйгеге секелдә. Benim bilen şuşa Kazanskiy Государственной ветеринарной академии bitirip çıkan yigitlerini biz özümüzde şunda oturduk. Bunda da salda yigitler otura, barısı da konak bulup geldiler. Benimkinde hürmet edip Rifat Hanım sizne çın köngülden nasam dile. İşlegen işlerinizde benimkinde yazgan şiirlerinizde okutkan okuçalarınızda benimkinde bik küp diye etesi kile. Bunda salda aytip bitirirge orunda yok. Benimkinde silep bitirsem. Бик зур вакытны алачак. На самом деле, лаборанттан алып, бәйгеге секендә нинди зур дәрәҗәле, зур академияның җитәкчесе булып, ректоры булып эшләгән кешеләр сезнең кулдан, на самом деле, сезнең белемнәр белән бәйгедә нинди генә укучылар чыкмаган. Шушы чыккан укучылар кайсы өлкәдә генә эшләмәләр бәйгедә. Ветеринарный академияны бетергән егетләр, кызлар барсы да Татарстан күләмендә генә түгел, Россия күләмендә дә бик зур урыннарда эшләр. Шуңа күрә sizning әле бәйгеге секендә дә менә шунда утырам, әле бәйгеге секендә дә укыган лекцияларыгыз, әле дә исемә төшеп тора. Шуңа күрә диагностика кафедрасында укыган лекциялар деталь иттереп бирә идегез, бөтен фәннедә деталь иттереп күрсәтә идегез. Шуңа күрә корыч, теге таза күңелдә, на самом деле, егетләрчә, теге олы абзыйларча бәйгедә воспринимать итеп ала идегез, бөтен биргән фәннәрендә. Чын күңелдән исәнлек, саулык, сәламәтлек әйтәсе килә. Безнең үзебезнең министрыбыз исеменнән Марат Азатович Җабаров исеменнән чын күңелдән сезне шушындый матур кичәгез белән тәбрик итәсем килә, юбилейгез белән, киләчәктә сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, киләчәктә дә безне моны шулай итеп сөендереп, шатландырып, матур гына итеп шигырьләр язып, һәр вакытта күрешеп, хәлләрне белешеп, матур гына итеп яшәргә насыйп булсын. Чын күңелдән бәйрәмегез белән исән сау булып, гаиләгез белән, дусларыгыз белән, туганнарыгыз белән тигез тормышта матур гына итеп яшәргез. Киләчәктә дә шушындый матур шигырьләр язарга насыйп булсын. Бу сәләтләр. Чын күңелдән министрыбызның мактау хаты менә шундай. Моны укып китсә бик зур инде монда бәйгедә. Үзегез укырсыз, пожалуйста, чын күңелдән. Мин рәхмәтемне җиткерәм. Безнең министрлыгыбызның бүләге бәйгеге секендә шушындый матур бүләк. Чын күңелдән юбилейгез белән фотография эшләгән эшләрегез барысы өчен дә бик зур рәхмәт җиткерәм. Атлауларына димәгән. Монда инде Фәрит Мирзануров белән Рафинат Салахов инде минем атыгыннан йөреп күрсәтеп торалар. Чыгармыйсың безне. Шуңа күрә сүз сезгә. Рифат Җамал, мөхәббәтем. Яшьлектә
Баштаға юлатма, махаббат бергена, сүндерме бергена, соқласын сойпмасын жерлерге. Шықсаңыз yollarga, bulsanız kullarga, жіберме yarına, жіберме. Muhabbet bergene, sündürme örgene, saklasın şitmesin jillerge. Çıksağız yollarga, bulsanız kullarga, жіберме yarına, жіберме. Ömrünün savaşı, yüreğinin dağlaşı, yenilmiş şehrini kalıplar ayrılgan, dostlardan ayrılgan, yuvaltmasın anafıktan. Merhamet derdine, sündermergine, saklasın şitmesin jillerge. Çıksağız yollarga, bulsanız kullarga, жіберме yarına, жіберме. Muhabbet bergene, sünderme örgene, saklasın şitmesin jillerge. Çıksağız yollarga, bulsanız kullarga, жіберме yarına, жіберме. Çıksağız yollarga, bulsanız kullarga, жіберме yarına, жіберме. Жіберме yarına, жіберме. Жіберме yarına, жіберме. Rahmet sana. Şarkımızdan katlıyız. Köpbөгün ağabeyin çekizde yollarımız ülke kılsın. Tan nurları buldu bir tozga. Dik şatlıklar nasip etsin. Bölüşemiz barlık şatlıklarını. Bütünümüz birge jıyılıp. Ömrümüzün ulu vakiyası. Köngüllerde kalsan uyalap. Kul çabamız. Rahmet. Günahlı'nın seni suygan için. Günahlısın meni suygan için. Belki Xudoy bizni yorliqarsan. Şuşu o'tda yongan kuygan için. Belki bizni Xudoy yorliqarsan. Sog'ish daryosida oqqan için. Sog'ishlarga tuza olmay qo'yishaq. Suyu şoğununda batkan için. Gayıblimin seni suygan için. Toshlar için jetmaganga kishim. Yolg'izgina o'tar sog'ishlarga seni jonim jetaklagan için. Jibar qo'llarimni men ketam. Gunohlarni olib o'zim bilan. Ko'z yoshlarim sof. Günahsız bulur canlarına. Eller teri, eller o'lgan. Миңа барыбер дип хатлар яздым. Аңламадым. Нәрсә барыбер?
Sağınularım sina bari birmi, süyem diyuğumme tağın bir. Büden indi, süyem demem sina. Süyülerim bulgaç bari bir. Öter vakit, senden hatlar kilir, süyem degen canım tağın bir. Bergelenir yürek, talpınır da süyü bulmaz ona bari bir. Uçlarıma kısıp yüreğimni, süyem demem ben min tağın bir. Sen yazarsın, yollar ötken sayın sine güne süyem bari bir. Tek bit süyü canım kabatlanmaz. Süyü bula bari bir. Ben şimdi matros söz eğitirsin deyip tanışkına çıktım da bastım. Ben sana bir matur şehir. Benim Almaz turunda şiirim var. Gayet zor. Kolay her bir jilge kaltırı. Almaz her yaktan da yaltırı. Ol jırşı da, yazışı da, büyüşü de, bayancı da aytıptın. Bir işini eğitme. Senin yanında ben zor bulup görünüyorum sen değiliz. Basıp dur hele kuvvet. Rafina, ayda, bana örüyor ağacırımla. Üçüncü gün yazılan kupliklarına, bana şimdi bir jır tutacağım, evet, jırlap karıya kadar. Kıyaş bular, minikirmen kişin ay bular, minikirmen üzülüp sağırlarla, yürekmen ilmaz bular, güdersin menini eydüresin, kışın yazın yayın üzlerim, min bil yaşın marasını yaşın, gülsün mini gülsün güzelim, güdersin mini eğdirirsin, kışın yazın şeyin güzlerim, min bir yaşın barısını yaşın, gülsün mini gülsün güzelim. Sina yağmur bular, körpemden yaşın yuvarma, şiller bulup istek kaygılarım, yarsıp karatırmın kuvarma, güdersin beni eğdirirsin, kışın yazın şeyin güzler, min bir yaşın bari sine geçer, gülsün mini gülsün güzelim, güdersin mini eğdirirsin, kışın yazın şeyin güzlerim, min bir yaşın bari sine geçer, gülsün mini gülsün güzelim. Minkilirmen kupte yıldız bu, serlerine anı silersin, minkilirmen sina jeren bu, sincirden beni silersin, güdersin beni eğdirirsin, kışın yazın şeyin güzlerim, min bir yaşın barısını yaşın, gülsün mini gülsün güzelim, güdersin mini eğdirirsin,
taşır yazın jayın güzlerim. Min bit yaşım var senin için. Gülsün beni gülsün güzelim. Gülsün beni gülsün güzelim. Gülsün beni gülsün güzelim. Дания, аның қошымтасын ол язған мен түгел теге күтсен güzel деген. Bunu kişiyterge gerek gittiğinde seni. Rahmet, ben şairlerin ortak jimirşi olur ateş. Hem müzikantlarının, Rafinat Salakov, Rahmet Bilgisov. Rahmet, bana Rifat, şimdi bir jir yaratasın beydi. Değil mi? Burada mı? Рөхсәт yok потому что ondan popüler rock bulup görünüyor şu rock'u. Rahmet, big zor rahmet. Men ko'rsang adam aytам, kishalarımda avtoritet bor, qo'yib chiqararsan. Yara rahmat, sog' bo'linglar. Sensiz. Qaysiman selim ekan? Шулай ук мұны представиттәргә кирәк инде. Шуңа әйтеп тә тормам. Так, bu ikisisiga Rifat abi. Mana bu seni böyle bunu okuyasın. Bu Ahmetçe bundan bir ziynetli böyle. Ondan sonra teki hat benim taraftan benim direktör şunu yasatkan. Şimdi şeyin gitkeş. Ben bir soğuk alıp gireyim. Bugün вообще. Ben seni alıp gelemem. Yok ben böyle. Ben bundan bulgat işte geleyim bugün. Ben tıbılım. Teki Figaro tut. İyi yaratmağına yapırım. Buna gayra faiz bile. Saknega Raul'a ben kağızdan silisim gibi bir kaşandı. Bilmezsen sileme, bilgi kağızdan şakaş bir diyor. No kağızdan silemçilerde başında yakışı sililer bana Gülüz abi karaktırdım olup kitaptan izin uzun şiirlerini. Yara Rifat abi, ben girdim de seni ettim eder Rifat abi bir şiirini. Bugün de gittim hemen Sinan'ı silemesini bir kısak neden ben şuun bilen başlayayım diye. Sen şuun bilen başlamansındır. Onun gün bir şey ettirip etem. Zorlamağız. Min batır tügül. Hırlamağız. Min bakır tügül. Künleşmeğiz. Min birkit tügül. Irkitmeğiz. Min kırtlık tügül. Yuvatmağız. Min yuvaş tügül. Yalatmağız. Küngül taş tügül. Silemegizde ul kişi tügül. Eğer öz etse min nişke küngül. Rifat Cemal kışı gımırı tavga mını bar da mına tırmaşıp kimdir mına taşka basıp, kimdir başlarga basıp. Bu sıra Rifat Cemal. Biraz bilgin Rifat Cemal. Hazır benim bir tevhid yapması var, benim bildiği yetkilim. Gımır boyu beysiz buldum. Ettim uylağınımı, mındaklar, küpler bile, nişe kıynalğanımını dip yazılıp bitsin diye, şolay tüyüşsün diye. Şimdi, olay, Rifat abi, şimdi etkenim var degen, Kemayev'in etkeni var, Firdevs'in min şaşı tügel, İlham abi şaşı deyip, senin bir cevabını ettim, min şagir tügel, min galim deyip. Ben şiirgine yazmışım, min şiir yazmışım, min galim. Bana senin biler, Tatar'da Sira'ya şey turasında galiklar, gubirman var, İgri gubirman, yahut, o yine şimdi galiklar yazar, şimdi turu bitirip, bir yolda bitirmek nesisi. Rafik abi Yunus var idi. Şimdi Yunus'u binanı baştan teknik icatın tanıştı bileyim. Anlansın, kaşıp girdim ben bir ara, bir iş bir yıllar. Şimdi halat kişiye görünüp bulmuyor. Avulda, dinle, berenge bakşağa çıkan vardı bakşağa. Yıldızlara karab, üstek gökte kalayansın emin. Kaşan bite bu suzun devirler, kaşan normalletilmiş bile, kaşan bir kişiye görünüp biri başını dibinde.
Şu vaqtda Rafi abining mana ish yo'li ham sizning 2 yillik anlasingiz. Ana ish yo'li bor shunday. Asarlanib ketib, hislanib, basib turan g'alam qarshimda. Barangisiz baqcha boshimda deb. Mana sizning shunday bor. Qo'limda qalam, ko'ngilda g'alam. Mana buni bilan ko'paytirib aytilgan. Men endi hozir tege şıkkaş mıdır? Yaptan bilmeyen şeyini silizim kilmi. Bunda şıktım iken bari bir benim işime bakıdım var tabi. İş yarım iken. Min mezek silim. Bir sene bu şiir turunda 2 saat şiir okudum bir sene. Tıp turuntralar. Medem teneffüste yok bular tüzcik düzeler eken. Min okuyayım da bir bizim. Benim iki şuur mezek silahı taptım mezek şiir turunda. Bir irak komandirovka gide Kazan'dan Şallığa. Buran çığa, tünge karşı. Bunu gayet şiirler tutatalar. Emsimde çıkarmıyorlar. Bu gelip katıp gideyine. Hatını bilmeyi katkanım bunun. Bu şıpırtığın açıp girer. Kirse, yıkı bilmesinde ot yanam. Vakitine barıp barasa, urun ceygen, urun üstüne şep şere. Hatın, kulumda Abdullah Tugay kitabı akırıp şiir okup durar. Tüngü 12. Saniye. Nişte bu. Bir dersin sola şıkla yaramı fakirda. Sen şiir okuyorsun. Gümür bulmaganını. Simit düz gümüründek. Kitap tutkanın yok. Neyse bu başvakta gittim hele. İlham geldi stoli. Hatun bırılganda, İlham, ışkaftan çık, mujik başında bile demek dedi. Hazırında veterinar bulgaç meyinde şu ülkeye de girem. Siz rektor bulgan vakitte jibergen hikayemde ilinde var. Siz şu kişiye karab, siz balacakta bulgaçın ki, ilik bildiğinde avullara gelip televizorlar çok zamanda, 50. yıllarda şunday biler. Lektorlar gelip anlatıp söyleyenler indi bir veterinar, bir profesör kelgen avulga söyleyken iptaşlar. Mana aynakslar tavuklar turunda. Mana tavuklar ateş turunda söyleyeyim. Mana normalni ateş. Bunda barısında ateşler var. Kiline tavukni 4 tapkır taptarga tiyiş, masarga tiyiş. Artan bir kadın durganda, İptaş profesör, benim mujik işinde bir kavatlarınızda tavırkat pожалуйста, ya. Nişe tapır dediniz? Taptarga tiyiş. 4 tapkır. İşittin mi parazi? 4 değil. Mujik durganda, hatun işinde endinizini pожалуйста. Ул bir gine tavuklu taptarga tiyiş mi? Elle bir nişe tavuklu bunu beğendi. Buna bir gine diyeyim, bunu bitiresine girmeyin. Rifat abi, bunun şapırığın için rahmet. Bunda indi ilk bakılar çıkış yaşayan sahne bu. Baştan opera tiyatrından sonra Kamal Tiyatro. Bunda kimliğine çıkış yaşamagan. Bunda jubiley ötkeliyoruz. Ben şın көңілден айтам. Allah dilese, Xitoy takala sizga tag'ı 10 yıldan tag'ı bir jubiley ötkeliyorsun. 5 yıldan pромежуточный olsa biz bütün жерде yaşaş olabız. Men şunda bir türküm İstanbul'da biz bitirer. Bu kiralışın mı? Min de İstanbul'da değil. Siz de İstanbul'da değil. Hem siz tınlarlık derecede, min silerlik derecede. Şu an bitim bu. Hayır, baksana İstanbul'da değil. Bir kızı rahmet, ülgen şey yaşayan Rifat abi. Ölümden artık yaşamayın. Şu an böyle, no, Kıtayların şunday im asıl makallarının birisi ülgen şey yaşadılar. No, yaşa. 90'ga kadar izleyatlık jigitlerse bana büyük şey. Rahmet. Ona bir şey. Xudoy sakladı, görmedim direk iliş güngenlerini. Kızganışqa görürge turu kile direk iliş ülgenlerini. Şuna göre tileyen büyük dürüst ülgençi yaşarga gerek. Rahmet bana. Oğlum işin. Rahmet.
Фәни Шәрулин үзенең бер шигырендә татар әдәбияты өчен бик борчылып, аксакаллар китеп баргач, ниләр булыр билгесез дип язган. Бу минем җанга диде, мин җавап яздым. Бер дә хафаланма туган, билгесезлек монда юк, яшьләр булыр аксакаллар, язар шигырь шундый ук. Аксакаллар китеп баргач, ниләр булыр билгесез. Сез беренче түгел инде, без дә соңгы түгелбез. Шулай дип әйтергә мөмкинлек бар. Шуны күрсәтер өчен мин татар әдәбиятының бүгенгесе һәм киләчәге яшь булса да танылган шагыйрьләр минем адашым Рифат Салахка һәм Галил Гилязевка сүз бирәсем килә. Аты без бик еш уфтанабыз. Бетәбез. Үзем белән сөйләшәмен әле. Шапырт кына, тып килешә. Кай вакытта нидер пышылдый күп, талгын гына җылы җил исе. Үзем белән сөйләшәмен әле. Ярсып, тәтеп, тырышып, тирә-якта давыл, әйтерсең лә күңелемнең һава тырышы. Үзем белән сөйләшәмен әле. Шатлыгымда, кыен чагымда, бергә күтәрәбез бу тормышның карасын да, һәм дә агын да. Үзем белән сөйләшәмен әле. Ул тикмәгә мине мактамас, гаепләрем булса акламас да, дип шулай да салып таптамас. Минем өчен шиксез бу тормышның хатын-кызлар иң зур бизәге. Аларны мин бер көн күрми торсам, дөньядан да бик тиз бизәрмен. Алар юкта күкне болыт каплый, көн сүрелә, кояш тотыла. Берни уйлый алмый газиз башым, салкын кытып җиле йортымда. Болыннарда чәчәкләр дә шиңә, тулы ай да күзгә күренми. Сез барында, бары сез булганда, күзләремнең нуры сүрелми. Рифат Җамал, арабызда юкса шундый якын, тик күңелең миннән еракта. Ул күңелгә барып җитеп булмас, бу дөньяны урап та, минем хисләр көлке синең өчен. Миңа килгән, сиңа килмәгән. Кемгә җиңел, кемгә авыр икән, ансын гына һич кем белмәгән. Сине сөйгән өчен авыр сүзләр ишеттем мин хәтта үзеңнән. Күңел тынычлыгың шуннан торса, югалырмын китеп күзеңнән. Йөрәк тынды, тынычланды күңел, төшләремә инде кермисең. Синең күктә ялгыз йолдыз сүнде, ә син шуны һаман күрмисең. Инде Рифат абый белән безнең исемнәребез дә бар, шуңа күрә бер матур шигырь аның өчен. Бусын яңа гына яздым сәхнә артында гына. Берсе Җамал, берсе Сәлах. Һәр җирдә Рифат кына. Җамал сәхнәнең түрендә, мин торам котлап кына. Берсе Җамал, берсе Сәлах, сәхнәдә ике Рифат. Шигъриятта ике кояш, дөньяны тора нурлап. Берсе Җамал, берсе Сәлах. Әйтерсең, төп-төз атлар, татар шигыре күгендә мең балкысын Рифатлар, мең балкысын. Рахмат егетләр. Инде әни турында шигырь язмаган шагыйрь шулай юктыр.
Біреу юғалтқанны, біреу таба, қайшқақ шатланабыз юқ барға. Кімдір ярын юғалтып елағанда, икіншінің бәқті шул ярда. Ярлар, жылурын дәрежелер, юлда ятқан бақыр ақшалар, біз алабыз һәм табабыз барсын, башқалардан бізге қалсалар. Шуңғадырма бик тез ұнытабыз, юғалтып біз тапқан әйбірні, яңа ярлар таба ғашиқлар да, еласа да түшіп қабірні, бары ана таба өз баласын, шатлық, қайғы, ғымыры бойына, юғалтса да қайшақ көз алдынан, юғалтмай хич аны ойында. Енді қаман жырда шиғырдимән, менің бек яратқан гармоншын беветсәм, мен аңа гармонияға шой, сізді шотасыз деп білем мен аны. Композитор да Вәйіс Бәйрәмов.
сені күтмеймін таңдарда. Неге соң өзіңні алдарға? Сүймеген кішіні күтулер, ол рәші, керек бит аңларға. Мен сені күтмеймін күндізін мен түгіл бір өзім. Үшіген жанымны жылыта, достарының, яқынның бір сөзі. Мен сені күтмеймін кешлерін, білемін сүнгенім хислерін. Сен кеттің, юғалдан, ұныттым. Сағынмын, сығылмын хиштемін. Неге соң түннерін келесің, сұрамай түшіме кіресің, юмайып күлесің. Мен сені сүйемін көресің. Әлләсің, сен мені сүйесің. Сауболлаш меріне кетіп бардым. Хушлашырға күшің жетмеді. Әлі ұрықтың майтыр дейіп, тоқта жаным, тоқта кетмеді. Сауболлашым кеттің. Чүнки білейдің, кет алмасың. Сауболлашым кеттің, айта алмадың, ең кереклі сөзіні. Сен білесің, кете алмас едің көрсең, хәтті менің көзлеріні. Сен көрмедің, ол көзлерді нешік, сағыш, язмыш, yolğış budalğan, nişik ул көзләрдә ут янган да, шул күзләрдән нишек бостанган. Киткәннәргә тукта дип әйтү кирәк микән? Әллә кирәкми? Тик шулай да барышучы сүзләр саклап калган сөю сирәкме? Еллар үтәр, бәлки вакыт җитәр. Ачар өчен бикне, киләне, күпме гашык üzülüp көтә булыр. Тик бер сүзне. Җаным, килә. Good.
Әлегіне қазір тамашашылайсаңыз, әлегіне сіз Рифат абай Жамали сөзлеріне Илгизар Исламов жазған Яшьлігім ауылым таллары деп, яшьлігім таллары деген сәктері шуша жары ешіттігіз. Рахмет жарағыз үшін, мен сізге алғышлар, ижатыңызда исәнік саулық тілейсін кеттім. Ер егітні ғалам тарта, тек ераққа барсам, сағындыра туған тұқырақ, сеңа қайтам, аршам. Ақыл кәмел, желкелер кең, тек шулайды арсам, янға, тәнге, сихат ізләп, сеңа қайтам, аршам. Туған жерімнің күшін тұям, бәлерге тарсам, шатлықта да, сағышта да, сеңа қайтам, аршам, сеңа қайтам. Ләкин бүгін мен яқташлар мен қайтқанды күтіп тұрманлар, өзлері келгендер, рахим етіңіз. Батыр егетлеріңе матур қызларың, ұңған келіндеріңе там йолдызларың, барсы білен матур біздің туған яр, сізні сағынып бір жырлар. Барсы білен матур біздің туған яр, сізні сағынып бір жырлар шар. Şiltereşip ağa salkın şişmeler, şeşlerimden sıypap şiller iseler, sanduğaçlar sayırı kanlar atkanda, unutulmay ağın paya varsanda. Sanduğaçlar sayırı kanlar atkanda, unutulmay ağın paya varsanda. Hizmette dertlenip şad yaşı halkın, dilekleri izigi, hisleri yakın. Bir kili güzeyde kulakşıl yaka, güzel şirimizge bizlik varşana. Bir kili güzeyde kulakşıl yaka, güzel şirimizge bizlik varşana. Birkili güzeyde konakşıl yaka, güzel şirimizge bizlik varşana. Birkili güzeyde konakşıl yaka, güzel şirimizge bizlik varşana. Güzel şirimizge bizlik varşana. Hürmetli ijat seyirciler, kelgen konaklar, Arşabızның езік қашы, көп қырлы талант иясы, ижаттар bilen yanıcı muhterem Rifat Jamaliddinұлы Qurbanov. Bugün sizning ijat kechagizga yaqtaşlarınız keldi. Сәхнәгә Арча муниципаль районы башлыгы Илшат Габделфәрд улы Нуриевны чакырабыз. Рәхим итегез, Илшат Габделфәrdович. Hürmetli Rifat abi, hürmetli тамашачылар, якташлар. Rifat abi дип әйтәм инде, ачыламассыз. Менә мин инде һәр уйлап утырам. Менә монда вакыйгасы эштә килгән безнең күренми әлбәттә, ул инде безнең районыбызның шулай легендар кешесе, Рифат абый шулай легендар кешесе. Монда Рафаэль әйтеп китте менә, күп кичкенә авылдан 3 герой. Bir şubais, hem bir fen doktoru. Bir öğünet öyle fen doktorları bir şanı. Buna
ничек деп әйтәсең, алардың дегенме сулары шундайдыр инде. Безнең якның сулары шундайдыр аны күрәсең. Чөнки инде ана шунчык битәсең апаз, ана сылкасы шайык. Шуннан чыккан шул хәле күпмәлегендә кешеләр шушмаган исән аннан башка җирдән әзрәк байрак итәсең инде кырлай, байрак итәсең кинә. Һәр җирдә шул хәле мөхтәрәм булган кешеләр яши һәм безнең менә арча кыз улларын белә данлы халкы дигән шушындый шигырьләребез бар. Шулай димме? Менә шуның берсе безнең бүген каршыбызда басып тора инде Рифат абый. Аның белән инде әле бер көнне сөйләшеп утырганда да күңелгә авыр вакытларда да сөйләшкәндә дә ул шул хәле күңелгә яктылык, җылылык бирә торган кеше. Мин әйтәм инде менә Уинстон Черчилль әйтәм шундый сүзләр ялгыйлар инде урысча әйткәндә приписывать итәр дип әйтәм инде. Яшь вакытта инде революционер булмак кешенең йөрәге юк дип әйтәләр. Картайгач консерватор гаиләмә кешенең акылы юк дип әйтәләр дигәнем, ул миңа әйтә, минем ди үземнең дә шундый сүзләрем бар. Яшь вакытта шигырь язмаган кешене психоанализга бара кирәк. Һәм 40-тан соң язган шигырь язган кешене психоанализга бара кирәк дип әйтәм инде. Менә без аның белән шул хәлдә бер төрле итеп уйлыйбыз, һәм аннан соң инде ул шул хәле җиңел кеше нинди генә вакытта чакырсаң да районыбызның балалары белән очрашырга булса да Рифат абыйның митингнәрен яшәтеп батырын түгел, менә үзенә күрә критикасы да бик көчле. Әле күптән дә ошай сөйләшеп утырганда да ул миңа әйтә, менә ректордан киткәч, Аллаһ Тәгалә миңа ди үземнең урынны күрсәтеп алды. Мин плитшник булып эшләп алдым 3 ел. Мин бер ара бик тәкәббер кешегә әйләнгән идем. Менә моны кем үзенә үзе әйтә ала? Әлбәттә булган кешегә әйтә ала, шулай бит. Һәм үзенең хезмәте белән тормыш юлында үзенә юл салып, менә танк шикелле, трактор шикелле барган кешегә әйтә ала. Аппады юлдан чыгып, бүгенге көндә шушындый сәхнәдә үзенә шушындый матур сүзләр ишетеп тору, ул безнең өчен Рифат абый сезнең өчен шушындый дәрәҗәле, мәртәбәле көн. Безнең өчен бик шатлыклы көн дип әйтәсем килә инде минем. Район халкы өчен дә. Чөнки әйткәнемчә сез кайткан сайын балалар белән очрашып, өлкәннәр белән очрашып, нинди генә кичә булса да, һәр вакытта да кайтып та җитәсез сез име, шул хәлгә кирип тә китәсез. Инде сез бит әле безнең Арча районы якташ язучыларыбыздан берлегенең җитәкчесе дә. Һәм аларны да җитәкләп барасыз. Бүгенге көндә үзегезнең урыныгызны республика уровенда табып та матур итеп эшлисез. Күләмендә табып та. Шуңа күрә мин сезгә телим инде киләчәктә тазалык, саулык, байлык, муллык, тынычлык, бәхеткә, шатлыкка төренеп, бу теге мәхәббәт турында шигырьләр нәзәрәк язып инде. Тормыш иптәшендә көнләшәләр бәлки. Кайбер 2 шигырьнең берсе мәхәббәт турында. Менә мин теге шигырьне йоклаганда, сүземне йомгаклаганда, сезнең бер шигырьгез миңа күңелемә килә инде. Мин күзе күңелемә килә. Мин аны үзем белән сөйләшкәндә әйтәм, 2 еллык шигырьләр шул хәлдә матур. Намысы 4 еллык, 6 еллыкның 4 елын әйтәсем килә минем. Кемнеңдер иптәше кеше. Кемнекедер эт. Кемнекедер ат, кемнекедер бит. Менә Рифат абый, тормышында һәр вакыт юлдашларың кеше булса, әгәр дә инде авырлыклар килеп, тормыш юлдашың атлар һәм битләр була икән, битләр бер кашын да булмасын. Исәнлек, саулык, тазалык, узун гомерләр, без сине бик хөрмәт итәбез һәм монда кунакка килеп, бүләксездә килеп булмый. Зур рәхмәт сезгә. Арча муниципаль районының социаль-икътисади мәдәни үсешенә керткән өлеше һәм район халкы алдындагы аерым казанышлары өчен Корбанов Рифат Җамалетдин улына Арча муниципаль районы алдынгы казанышлары өчен медале бирелә. Көчле алкышларыгызны әйтегез, хөрмәтле тамашачылар. Медальләр күп булды инде бүген. Но туган яктан килгән аның бик кадерле була. Чөнки туган як халкынан килгән сезгә карата булган мөнәсәбәте, Мәрҗән халкыннан, районыбыз халкыннан булган сәламнарны бездән кабул итегез. Һәм менә шушы удастание сәбәп. Рифат абый, исәнлек, саулык, озын гомерләр.
исәнлек, саулык, я? Бик зур рәхмәт сезгә, Шалгапты Картович. Сәхнәдә Сүз әйтим. Протокол деген әйбер бар. Мин Язучылар берлеге рәисенең урынбасары. Урынбасарларның гадәттә урынбасарлар котлый. Менә культура министрлыгыннан да, авыл хуҗалыгыннан да, башкасыннан да бүген монда глава килгән. Үзе урынбасарын җибәрмәгән. Мин дә кеше шутына кирип барам икән дигән фикер килде. Рәхмәт. Рәхмәт Рифат. Сәхнәдә Диләрә Хайдарҗанова, беренче кар. Рифат Шамал сүзләре, Лилия Хәмдиева кие. Сәхнәбез түренә Арча мәдәният йортының Мирас бию төркемен чакырабыз. She
Сен киткәндә шундый горур идең. Әйтерсең лә сиңа мин тездән. Шуңадырмы җаның тыймады күк, сагынасыңны мине бик тиздән. Сагынырсың әле якты көндә минем чәчәкләрнең исләрен. Кара төндә сине җылытырлар, сиңа булган кайнар хисләрем. Сагынырсың минем кочагымны, җаның иргән татлы назымны. Сагынырсың минем белән булган һәр көнеңне, көзең, языңны. Сагынырсың. Мин беләм, синең кайтасыңны киткән юлыңнан. Кире кайтып, мине эзләрсең дә. Сагынырсың җаным. Мин булмам. Мине онытырга мөмкин түгел. Биеп язгансың син хатыңда. Сине онытырга мөмкин түгел. Син уемда, кишен, таңымда. Мине онытырга мөмкин түгел. Син бик белеп, дөрес язгансың. Сине онытырга мөмкин түгел. Күңелемдә мәңге янарсың. Мине онытырга мөмкин түгел. Сөюеңне белдем, канатым. Сине онытырга мөмкин түгел. Мин бит сине үзелеп яраттым. Тик мин беләм, синнән хәбәр килер. Белмәгәнмен синең кадерне. Сине онытырга мөмкин түгел. Сиңа киләм, сиңа бәгәрем.
Язгыларым да Аллаға шүкір сізге зор рахмет, зор уңышлар тілеймін, исән сау тілеймін, ғайдар рахмет тілеймін. Ең есі тілеклер қалғанlar айтып уңышлар сізге. Минем ишеткәнем бар, кайберләр әйтәләр ди. Рифат шагыйрь түгел бит ул, ветеринар бит ул дип. Мин чынлап та аның белән килешәм. Мин ветеринар булып кеше булдым. Шигъриятны язарга фундамент ясадым. Чөнки мин яшь вакыттан бәлки әдәбиятка килсәм, ул мәгънәле шигырьләрне яза да алмаган булар идем. Шуңа күрә монда мине котларга килгән иде, инде түзмичә китмәгән булса, Татарстан Министрлар Кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Хисаметдинов Алмаз Габдраупович булырга тиеш. Юкмы? Аргандыр инде. Ул инде мине кутлаган иде, шуңа киткәндер наверное. Инде кичәбез ахырына якынлаша, шул менә җитәкче китеп барган арып түзмичә, менә безнең тормыш иптәше дибез без. Тормыш иптәше. Әле юк булмаймы. Менә бу бик дөрес сүз бит, иптәшләр. Тормыш иптәш. Тормыш иптәше ул чынлап та безне гомер буе шушы тормышта узатып бара торган кешеләр. Ирләрнең иптәшләре хатыннары, хатыннарның ирләре, иптәшләре, ирләре. Һәм бу тормышта никадәр генә без шаяртмасак та, алар бер-берсенә иң кадерле кешеләрдер дип уйлыйм мин. Менә минем анда тормыш иптәшем, хатыным Дания утыра. Рәхмәт сиңа, Дания, миңа түзеп торган өчен. Шагыйрьләр алар хайран авыр халык, Галимнәре дә җиңел түгел. Без синең белән 3 бала үстердек, Аллага шөкер. Инде 3 бала үстерәбез. Әле өмет бар, тагын булырлар дип. Менә күптән бергә аралашабыз. Без студент елларында ул инде безнең югары уку йортының җитәкчесе иде. Ул үзе кичкенә генә булса да безнең буй җитмәслек кеше иде инде. Без аны коридорда күргәч тә куркып кача торган идек. Менә шуннан тормыш юлларында һәрвакыт безгә аралашып бергә эшләргә, бергә яшәргә туры килде. Башта минем классында эшләргә туры килде. Ул минем классында эшләде. Без хәзердәге без аралашып, ярдәмләшеп, сөйләшеп бергә шулай матур итеп эшлибез. Рифат Замалович, сезгә бик зур рәхмәт хезмәтегез өчен. Менә барлык сезнең укыткан укучыларыгыз, тәрбияләгән ветеринария табиблары исеменнән сезгә чын күңелдән мин зур рәхмәтемне җиткереп калам. Безнең ветеринария табиблары, алар бит инде күп кырлы шәхесләр. Алар җырлыйлар да, уйныйлар да, бийләр да. Менә Рифат Замалович инде ул шигырь яза. Мин инде аның шигырен, аның иҗатын бик тирәннән беләм дип әйтсәм дөрес булмас, әмма ул миңа инде бүләк иткән. Мин аның берничә китабын укып чыктым. Бик мәгънәле шигырьләр. Инде менә бүген әйтеп биттеләр, аның төрлеләре бар. 2 еллыклары, 3 еллыклары. Мин 5 еллык шигырь күргәнем юк әле. 5 еллыклары да, 6 еллыклары бар. Кайберләрен аңлар өчен тагын бер кат укырга кирәк. Шуңа күрә бик тирән мәгънәле шигырьләр. Рифат Замалович, сезгә исәнлек, саулык, матур итеп менә шулай ветеринария өлкәсендә эшегезне дәвам итеп, иҗат сишмәгездә саекмыйча озын-озак безгә аралашып, матур итеп бергә яшәргә, эшләргә, иҗат итәргә язсын сезгә. Менә сезнең тормыш иптәшегезгә безнең ветеринария хезмәтеннән кичкенә генә бүләк.
хезмәтенә өлеш керткән өчен менә шундый алтын медаль Рифат Замалович без инде аны күп кешеләргә бирмибез, елга бер 2 кешегә генә бирәбез. Әлбәттә инде менә сез шушы зур бүләккә лаек. Күкрәгегездә урында булмады инде аны зур әйтергә дә кирәк булды. Шулай да Бу чиракта да урын басарын җибәрмәгән үзе килгән әле, хөрмәт итә икән. Менә инде чынлап та тормыш иптәше турында башладым. Ошап киттем. Күкрәкне киңәйтергә дигәч. Дөньяга тормыш иптәшем. Бу дөньядан башка янәшәдә үзгә дөньяларда бар диләр. Ул дөньяда тоташ бәхет кенә, исә тик җылы җилләр. Ул дөньяда юктыр хөсетлек тә, сугыш, талаш, мәкер усаллык. Яңан йөрәгеңә ут салмыйлар, чәчәк үстерәләр сусалып. Бу дөньяның зәһәр бураннары, ачы җилләр үткәч үзәккә, үтмәгәчтен тоташ кара төннәр. Якты көннәреңне түләп тә, мин кузгалдым шул дөньяны эзләп. Талган кулларыма ут алып, әллә төштә тапкан кебек булдым. Соңгы мәлне калдым, тукталып. Ник тукталдым, нәрсә тота мине, нигә килми моннан китәсе? Тик бер сәбәп, ул дөньяда син юк. Китә алмыйм, ни хәл итәсе?
Yazınız, жырлашабыз. Қысқарттық барыбір 2 сағат толайынды. Енді көбірек шегер оқырман деген хайран болды бұлай. Мен кетермін бір шақ. Бүгінге бір шақ. Себен дүния ойлап, жоқ бар ойлар ойлап. Яшим әлі, яшим, қайшағында яшінем, шебер қызлар көріп, шақ-қайшақ көріп, әлі ғажапланам, yazmış Gali Cenab, hamanda qinab hiç duymayın, diktirmiş qaha, matur şu kadar, untam qinağanını, sağına sipağanını, hamanda көңілді, жерінің қыз баласы, хор қызлары yanına, келмейдір барасы, келмейді барасы. Мұнда бүтінісі де яңадан қабатлап айтам менің достарым отыра. Чөнки мұнда менің шатлығымны ортақлашырға келген кішілер отыра. Чөнки сіз білесіз, ол қанунны шатлығыны ортақлашсалар, ол тапқырлана, қайғыны ортақлашсалар, ол бүліне. Бүгін сіз менға бәйрәм алып келдіңіз. Чөнки бұл зал буш болмаса, бұл бәйрәм болмайды. Бек зор рахмет сізге, барыңызға да. Тағын шыра-шырға жазсын. Бақытты болыңыз. Саулық, сәлеметтік сізге. Рахмет барыңызға да. Кешеміздің юбиляры. Менің сіңірлерім. Сіз яратқан, біз яратқан шағир Рифат Жамал. Şeşekler bu alkışlar sizin icad için. Hem sizin icaddaş dostlarınız sahne türünde. Kişi varışında şiir okudular. Tataristan'ın ad kazangan artisti. Karim Tinçuriskidagi Tatarlar drama ham komediya teatri aktrisasi Gulnaz Navmatova. İlfak Hafizov. Hem kişini sahneye koydu. Tataristan'ın xalq, Rossiyaның ad kazangan artisti Zufar Harisov. Şuşu bayramınız için hammangizga de ko'rishib yasharga yozsin, ijod etib yasharga, ham şiir yaşasın.